Төнге киштә чыгам болынларга, икәү генә йөргән җирләргә. Сатира юмор жанрына нигез халыслардан бирене һәм үзе икән вакытта ук легендаға әверелгән сатира юмор батшаһы, Рәсәйдән ат каланган Башкортстанның халык артисты, Өлкәләһенең почетлы гражданины, мәшһүр кәтүк Әхәт Сәлих улы Уразмәтовка тактаташ асырга дип йыйналды. Әхәт Уразмәтов бөтәбез дә яхшы беләбез, Шишмә районы Калмаш авылында 1931 елда туа. 1951 елда уның белән без Әхәт агай белән бергә эшләгән, Әхәт агайның сәхнәләш дуслары, коллегалары, уның белән бергә гаилә дуслары гына biz билгеләр. Улар бүген biz әлбәттә Әхәт агай хакында матур кызык вакыйгаларны искә алалар. Әхәт агай хакында әлбәттә biz башкалар автобиография сөйләмәһә, мин кыска гына әйтеп китәм. Шулай итеп 53 елда филармониягә килгәч, ул вакытта Башкорт дәүләт филармониясының директоры Нәҗибәк Шайкамал улы Хафизов була. Ул бына ошо Әхәт агайның беренче партнеры Гафур Латипов белән икесенә матур үз интермедиа куя. Улар башта бик тә шикләнәләр, барып сыгыр микән, килешер микән, бәлкем кәтүк белән багынай түгел, Озынтаев, Кишкентаев дип атарга кирәктер дип. Шулай итеп бик кулап уйланалар, эзләнәләр, әмма ләкин бына шул кәтүк белән багынай дигән исемдә тукталып калалар. Һәм дә ошо безнең директорыбыз, һәм дә инде режиссер Нәҗибәк Шайкамал улы куйган интермедиалар белән беренче кабат улар безнең республика буйлап гастрольгә сыгып китәләр. Һәм беренче сыгышларында ук, беренче гастрольләрендә ук халык тамаша саларды шул тиклем ярата, илт китмәле матур итеп кабул итәләр һәм гомеренең адагына тиклем безнең кәтүк, мәшһүр кәтүк һәр вакыт